سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والعظمة والقدرة والكبرياء والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا يموت. سب أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله. نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu hürmetli kardeşlerimiz. Biz ahir günlerine yakınlaştık. Менә безнең инде 2008 елда тотынды иде. Менә шу мәчетнең әле эше дә бетмәгән, эше бетмәсә дә ифтар мәҗлесләре оештыру белән, әлхәмдүлилләһ, ягъни уразага тәравихка килеп кердек. Шусына беренче мәртәбә һәм дә авыз ачу мәҗлесләре оештырырга тотындык. Менә шуннан китте безнең Алла рәхмәте. Хәзер 8 ел була, менә 8 ел. Менә шушы мәчетебездә бик күркәм булган ифтар мәҗлесләре бара. Бу инде бик үзенчәлекле, үзенчәлекле ифтарлар дип әйтәбез. Ни өченгә? Чөнки монда инде безнең төрле эшмәкәрләребез, төрле җирдә яшәүчеләребез, төрле дәрәҗәдә кешеләребез, әлхәмдүлилләһ, ярдәм итә, булыша. Бер ифтарны инде өчәр кеше дә кушыла, дүртәр кеше дә кушыла, күпме кешенең хәленнән килә, иншалла. И һәм дә монда бөтен шәһәр күләмендә булган яшәүче дин кардәшләребезне чакырабыз. Алар инде килә, катнаша, әлхәмдүлилләһ. Вассалату вассаламу аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи әҗмәин, сумма әмма бa'д. Барча мактаулар Аллаһ субханаху ва таалагә булса иде, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә салават шәрифләребез булса иде. Аллаһ субханаху ва тааля ошбу Рамазанның 11 көнебезне уразаны кабуллардан кылса иде иншаллаһ. Инде бүген бераз сизелде дә, кызурак та булды. Әмма инде Аллаһ Субханаху ва Тааля Коръәндә инде безнең мөселмандагы булган иң матур сыйфатны, иң күркәм сыйфатны, ул да булса сабырлыкны бик каты күп җирләрдә мактый. 100, 150 менә шул тирәдәге булган кешеләр инде Рамазан шәрифнең ай буе дип әйтәбез, берничә көн генә буш кала, буш кала. Анда да инде үзебезне ял итү нияте белән шул вакытта инде Менә шушы араларда инде әйтергә кирәк, бүтән кешеләр дә чакыра. Шәхси йортларга да барып, ифтарда катнашабыз, әлхәмдүлилләһ. Шушы нияттә генә. Әмма бәгъд, әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Беренчедән инде Аллаһ Тәгаләгә мактаулар, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән, Аллаһ Тәгаләнең киң рәхмәте белән инде теге тота алдык уразаларыбызны, әлхәмдүлилләһ. Һәм дә сорыйбыз килә калган көннәрне дә тотып чыгарга насыйп итсен, я Раббым. Әлхәмдүлилләһ, моны ашадык, авызларыбызны ачтык, шулай әйтик. Тукландык. Хәзер инде ястү намазы, таравих кем укый, чөнки сөннәт, чөнки пәйгамбәребез اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. محمد وعلى آله أجمعين. ربنا اغفر لنا وإخواننا سبقنا بالإيمان ولا تجعل في كل غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Ya Rabbi Allah'ımızın Razı mübarek işler, Ramazan Şerif aylarımız, Rabbim şu birlikte biraz yığılışıp iftar kıldık ya Rabbi Allah'ım. İnde Firdevs cennetinde üzerine burunlar nasiplerine eyle Rabbim Allah'ım. Rabbim bizlerin zamanlarda tınışık bir sene, hayırlı yıllar sene, açlık, suğuş, bu tut belalardan Rabbim hemmemize emin kılgın, can tısıyla bilgen hemmemize de hiç bir Rabbim kesin sanırım sanırım hiç bir bizge bala hasreti köşetmeyen Rabbi Allah. Гомумән алганда инде ифтарларыбыз әлхәмдүлилләһ бара. Алла безгә кабуллардан кылса иде. Кабуллардан кылса иде. Бик күркәм. Инде тәравихлар укыйбыз, әлхәмдүлилләһ. Тәравихлар инде без мөфтият тарафыннан безгә тәкъдим ителгән 20 рәкәгать укыла, әлхәмдүлилләһ. Тәсбихлар әйтәбез. Безнең инде мәчетебез аерылып тора. Безнең әйтәбез, араларыбызда бик матур тәравих әйтүче. Субханал ханнанил маннан, субханал маликид дайян. الموصوف بالإحسان والمعروف بالغفران. سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان ذي العزة والعظمة والقدرة والكبرياء والجبروت، سبحان الملك الحي الذي لا يموت، سبوحا قدوس الرب الملائكة والروح، لا إله إلا الله نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. الله أكبر. Аларны тыңлыйлар, халык килеп рәхмәт хәтта әйтә. Тәрәзне ачып тыңлап торучылар да бар дип, шундый сүзләрне ишетәбез. Әлхәмдүлилләһ. Алла безгә әлбәттә авырулар безгә шифа бирсә иде. Менә авыручылар кабилә килә алмый, алар инде тыңлап кына тора. Шуңа күрә, кардәшләр, Алла безгә һәммәбезгә дә тәүхидият бирсә иде. Алла безгә һәммәбезнең дә тоткан рузаны кабуллардан кылса иде. الوداع الوداع يا شهر رمضان، الفراق الفراق يا شهر التراويح والتسابيح وختم Şunun için القرآن. Allah bizə kabullardan kılsa idi. 77 xətəm minləgən əcrlər nasib kılsa idi inşallah. Həmməmizin də Tabrikat bayramı ilə təbrik edirik inşallah. هذا شهر أوله رحمة أوسطه مغفرة وآخره إتق من النيران. لا إله إلا الله نستغفر الله. Allah bizə can nasib etsin, cennet gününde rəhmət kılsın, onlardan ruhlar şad olsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.